Мин инде үземнең беренче ураза тотуымны балачак белән бәйлим. Совет вакытлары иде, без инде ул вакытта әле диннең ни икәнен, ислам диненең, иманның нәрсә икәнен әле бик аңлап та бетермәгән вакыт, чөнки коммунистлар вакыты. Мин балачакта әбиләргә кунарга йөри идем. Безнең әби авылның икенче башында яши иде. Бездә инде бу әткәйнең әнисе булып тора. Бездә карты дип әйтәләр иде. Бу инде без Башкортстан белән чик булганга микән инде картыйларга кунарга бара идем. Карты бик динле кеше иде безнең, һәм ул инде менә бу уразаларның берсендә калдырмый иде. Бер вакыт әби, мин дә ураза тутыйм әле дигәнем. Син бәләкәй бит әле ди. Ну тутып кара инде алайса ди. Biz indi әби белән әби әйтә, кичтә ниятләп ятарга кирәк. Әбинең сүзләрен кабатлап кичтә ниятләдем. Шулай инде бу минем 4нче класста укыган вакытта булды. Мин хәзер әби белән яттык, инде йоклый алмый ятам. Иртән торып инде әби белән, әби инде төн уртасында торып, ашарга әзерли башлады, кыштыр килә. Мин дә инде вакыт җиткәч торып алам ди бу. Тордым инде. Өстәлдә ниләр генә юк. Анда йөзем җимешләре, каймаклар, әби бутка да пешергән шунда, ләкин мин иртән ашый алмыйм. Кабып карыйм, ашап булмый инде. Шундый гадәтем бар минем. Мин хәзер әбигә карап инде тырыштым инде ашарга. Анасын үземнең йокы килә. Әби көлә генә инде. Аша улым, аша, көне буе бит әле ачтырасы дигән. Тордым иртән. Әби әйтә, син уразада ди. Мен әйтәм, әйе, ураза дим. Үзем битләрне җуып инде йөрим, күңелсез. Иртән чәй эчәргә өйрәнгән, чәй эчәсе килә. Шулай да түзәм. Түздем инде, ярты көнгә җитте бу түзүем минем. Һәм инде мин ярты көннән соң барып су эчтем. Әби әйтте, уразаңны буздың инде балам дигән диде. Хәзер инде мин үзем дә кыенсынып киттем инде. Әби әйтә, миннән булмый бу, нитми. Әле яшерәк шул әле син, яшерәк шул диде. Но инде кич белән барыбер ифтарга җыелганнар иде әбиләр, әби тәмле ашлар пешерде, анда бәлешләр салды. Шул вакытта инде мин алар белән утырып ашадым. Әби минем ничек шушы беренче ураза тотуымны кызык итеп сөйләде аларга инде. Алар әйтте, ярар, үскәч тутарсың әле, үскәч тутарсың диделәр инде әбиләр. Бу инде аңлап, белеп, аның дугаларын укып тоткан беренче уразам булды. Бу 95нче еллар иде. 95нче ел хәтерләсәм әйе.